Буа районының Яңа Шаймырза ауылына 300 ел. Очрашу бәйрәменнән махсус репортажны Фәннур Хасанов әзерләде. Аллаху әкбәр, Аллаху әкбәр. Һәр кешегә үзенең туган ягы, туган авылы кадерле. Шуңа да төрледән төрле очрашулар, бәйрәмнәр оештырып, туган җирне зурлыйлар. Буа районының Яңа Шаймырза авылына 300 ел. Шул уңайдан авыл бәйрәме үткәрелде. Тантана намаз укудан башланды. Яңа Шаймырза безнең Яңа Шаймырза сала. У иске Шаймырзадан күчкән дип. Анда килгән Чуваш ике пары. Аннан соң үч парын татарлар килгәннәр монда утырырга. Монда без чыбыклык булган бит бу тирәләрдә. Бу үч Шаймырзадан аерылып чыккан авыл бу Яңа Шаймырза. Игенчелек буенча да, тирлекчелек буенча да безнең Волга колхозы арттан бармады. Беренче Петеркада бардылар. Буа районы буенча. Да, Буа районы буенча бонитет безнең 64 тән югарырак инде бераз 64-65ләр тирәсе бонитет почвой, туфракның почвасы. Уңдырышлылыгы. Ну, безнең халык тырыш халык, уңган халык. Һәр вакытта да эшләделәр. Әлеге торак пунктның бай тарихы Татарстан һәм илебез тарихы белән тыгыз бәйләнгән. Авылга 18-нче йөздә нигез салына. 1860 елларга кадәр авыл халкы дәүләт крестьяннары катлавына керә, лашман хезмәтен үти. Бу чорда халкының төп шөгыле игенчелек һәм терлекчелекне тәшкил итә. 1920 елга кадәр Сембер губернасының Буа өязе Иске Суыксу волости составында, 1920 елдан Тастерның Буа кантонында 1930 елның 10 августыннан Буа, 1935 елның 10 февраліннән Будённый, 1957 елның 29 ноябреннән Шынлы, 59 елның 12 октябреннән Буа районында. 1950 еллар уртасына кадәр Түбән Шаймырза исеме белән билгеле. Хәзер Яңа Шаймырза исеме астында Иске Тинчәле авыл җирлеге составына керә. Авылда мәдәният йорты, китапханә, фельдшер-акушерлык пункты, мәчет эшли. Яңа Шаймырза мәктәбенең бу килгән вакытлары бик каты булды. Моны җитәкләүче Алиф Шәриф абый оештырды. Ул 7 еллык мәктәпне төзеде, урман кисеп, халыкны оештырып, үз тырышлыгы белән менә шул мәктәпне салды. Менә шуннардан соң укытучылар коллективы оештырылды. Шул Шаймырза мәктәбеннән чыккан укучылар безнең Мәскәүдә 26-нчы съездда катнаштылар. Ул Акмичин Фахат. Шуларга шул киченә авылга була карамастан лючигыбыз бар. Равил исемле, безнең авылның күренекле кешесе. Шунардан кала шушы мәктәп хәзерләде. Шушы елларда 47 еллап авыл хуҗалыгы җитәкче специалистлары, агрономнар, механиклар, зоотехниклар, инженерлар, шоферлар, трактористлар һәм шулай ук мәктәпне алып бару өчен укытучылар, бәйрәмне оештыручы менә Шәриф улы Марс безнең авылны бик каты хөрмәт итә. Ул ел сайын кайтып Корбан мәҗлесләре үткәрә, яшьләрен җыеп авылларда, клубларда концертлар оештыра. Аларга без бик каты зур рәхмәт белдерәбез. Марс Шәрипович Яңа Шаймырза авылы өчен бик каты тырыш кеше. Үзенең бөтен теңелен биргән авыл халкына, аны авыл халкы үзендә бик каты хөрмәт итәләр. Зурлыйлар. Үзен шундый халыкны зурлаганга күрә Марсның авылны үстерүдә бик каты катнашы зур. Иянекеләр саны шатырымнарны ыйгып каламын су кайына. Эй авылым ышык кайтам сиңа. Шундан да шундый җылы хисләр, ашкынып килдем, кайттым дип әйтәсем килә. Шундан да әтинең менә туган авылы әйме. Яңа Шаймырза шуңа күрә мин бик горурланам. Шундан да монда менә шундый ачык кешеләр яши әйме, ачык күңелле кешеләр яши. Мин бик шатланам, бик җылы кабул иттеләр, бик зур рәхмәт аларга. Һәм әйтәсем килә, шунда да менә Марс абыйга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шундый матур бәйрәм оештырган өчен әйме, шундый менә Корбан ашы дип әйтәсем килә әйме. Шуңа күрә аларга барысына да исәнлек, саулык телисем килә әйме. Яңа Шаймырза авылы шулай әле 100 еллар, 200 еллар, 300 еллар, әле зак еллар
яшасын иде дип әйтәсем килә. Шулай менә авыл халкы белән шулай матур итеп җырлашып, күрешергә ясый дип әйтәсем килә. Исән саулана. Бик шатланып әзерләндек без менә. Бик шатланып инде авыл халкына да бик зур рәхмәтем инде. Алар да күбесе кеше безгә булышты. Шат күңел белән ниттеген гердек тырышып. Авыл кичкенә булса да ничектер күңелле бездә халык дружно элегелектән әйтәләр инде. Сезнең авыл ничектер чит авылларга караганда бердәмерәк, бер сырларында бер әйтмиләр, шунысына кызыга сакланабыз без дияләр. Менә нинди эш булса да бергә эшләргә тырыша. Менә шушы мәчетләрдә, зиратларда, оештырган авылда оештырган әмәлләргә инде менә шушы авылда актив бер 7-8 кеше бар безнең. Менә шуларга ияреп тагы 17 кешене ияртеп чыгалар инде алар. Менә шуларга біз бик шат. Ел сайын біз менә шу җәйне матур вакытында авылга очрашып 15 елдан артык уже менә шундай көрән ашларыбызdır, авыл белән яшьләр бергә үскән яшьләр белән, дуслар белән очрашып, менә шулай итеп бер-беребезнең күңелен күреп гомер итәбез. Авылның тормышы турында ул борчулы, конечно. Ну, мин горурлана алам авыл халкы белән, чөнки менә шу Яңа Шаймырза авылы үзе таралып китмичә, үзенең фермерләре булып, үзенең җирнең хуҗалары булып, менә шулай матур итеп, күркәм итеп гомер итеп киләләр. Бик каты тырыш кешеләр, бик каты уңган кешеләр монда. Шуңа күрә мин какой-то алардан студентлардан мин дә әлдә булса җирләр сукалым, шулай ук авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнәм. И ветераннарның хәтерен күрергә тырышам. Чөнки авыл хуҗалыгы министры Марат Гөлшев белән элек без аның белән оештырган ветераннар советы авыл хуҗалыгында эшләүче хезмәтчеләрнең менә шуларның белән бергәләп матур итеп, күркәм итеп гомер итеп киләбез. Бер-беребезнең күңелен күреп, бер-беребезгә исәнлек теләп, бер-беребезне поддержать итеп. Бәйрәмгә барлык авыл халкы, кунаклар кайткан иде. Очраштылар, күрештеләр, аралаштылар. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.